Ты сам казахский? Я говорю, что ты. Основное требование – создать фонд поддержки пострадавших вкладчиков и клиентов Татфондбанка. Как выяснилось в недавнем интервью с Робертом Мусиным и с переговором с Эльдаром Халиковым, премьером, для этого нужно не так много денег, всего лишь 15 миллиардов. Здесь единство уже всех обманутых и пострадавших людей, граждан Татарстана. Тут и обманутые дольщики, тут и, вернее, сносят дома в Салмачах и так называемые коттеджи, Все пришли, да? незаконное строительство. Приехали. Все пришли. Бик күп, конечно. Шушы яшьтә миллион акчалар югалткач, әз түгел инде ул. Шул борчудан менә күзләр дә сукырая башлады. Сөйли алмыйм. Ә бу нинди кәгазьләр? Обращаемся. Булышырга депутатка. Кайсы депутатка? Миргалимову Хафизу Гаязовичу. Миңа 64 яшь. Күп бит. Үзбәкстаннарга да чыгып китеп, өч бала үстердем. Аннан кайтып йортлар салдык. Бер рәхәт күрмәдем, бер карагандай. Ничә сум акча? Миллион 400. Миллион 400? Ә, ышанмый да бит ни халык, все алдалды халыкны. Картаймыш киңә әзрәк. Запасларыбызны салып куйган. Исеме ничек була, апа? Әйтмим исемен. Сегодня МВД Республики Татарстан скажет данные. Пришло 70 человек, да? По моему подсчету около 124 человек было. И плюс еще менялись, уходили, приходили. Если честно говорить, то на плакатах, которые были написаны, то, что 30-40 тысяч пострадало клиентов Татфондбанка, ну где они? Почему они не здесь? Почему около ЦБ они не стоят? То есть пока только ситуация в сторону идет Республики Татарстан, против Республики Татарстан, но здесь же и виновны и ЦБ тоже. То есть со стороны республики, я вот предполагаю, то, что как управленец Татфондбанка, Халиков должен тоже понести ответственность, и вот когда работник нарушает какие-то порядки, да, он должен уходить. Вот Халиков должен уйти в отставку, как пример Республики Татарстан, не справившись с кризисом 2014 года Татфондбанк. Нужно людям нестандартно мыслить в такой ситуации и добиваться своей цели перед правительством. 2015 елда без Газпром белән судлаша башладык. Судка иск җибәргәннәр. Чөнки безнең йортыбыз минимально допустимое расстояниеда тора дип, аларның газопроводта. Менә хәзер 17 елда безнең Верховный суд дом сносить дип решение чыгарды. Хәзер без, минем гаиләм ике кечкенә бала белән йортсыз калабыз. Без пикетка да чыктык, митинглар дагын булды безнең. Тик безне беркем дә тыңламыймы, ишетмиме, ишетәсе килмиме. Инстаграмга да язасызмы? Инстаграмга да яздык, язабыз президентка. Без инде бөтен Россия белән җыелыша башладык, чөнки бу проблема безнең Казанда гына түгел, бөтен Россия буенча бара. Белмим, өмет тә калмады инде. Ардык, ике, почти 2 ел бит инде була. Йортны төзеп тә булмый. Өмет итәбез инде, кешелеклек, безнең президентның кешелеклеге, безнең власть кешелеклеге. Күпме еллар төзелде, беркем дә бер нәрсәдән әйтмәде. Ә төзелеп беткәчтен, кулда бөтен документлар булгачтын, без гаепледән калдык әле менә шулай.